Assalamu alaikum. Bunda onдай horo бирмәһләрдә бер кардәш язды бит инде. Төркемдә утыргандардың күбеһе бидгаттың нимә икәнен белмәй дип язган. Әйе, дөрес. Әйдәгез аңлатып китәйек. Гарәп телендә бид'a дигән һүз, оны без бидгат дип әйтәбез. Төрки телләрендә яңлык, элек булмаган нәмә, русса новшество, нововведение дигән нәмәне аңлата. Мана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам әйткән, һәр төрле бидгат ул адашу санлык дигән. Куллу бид'атин далала. Һәр бер бидгат ул адашу санлык. Ва куллу далалатин финнар. Һәр бер адашу санлык ул утка килтерә дигән. Нимә ул бидгат? Был күп хадисләрдә аңлатылган һәм галимдәрнең күп китапларында, язмаларында әйтеп бирелгән ошо мәсьәлә бер харамдардың бер түрі. Ул дингә ниндидер яңы нәмә кертү. Хәзер моны ихтибар итегез. Күп кеше шулай ди. Нисек инде без яңы нәмә кертмәйбез? Пайгамбар заманында саллаллаху алейхи вассалам машиналар булмаган, күп җиһазлар булмаган, хатта күзлек тә кулланмагандар бит инде. Нисек дин буенча был ярамаймын итеп бутала башлайдар. Кардәшләр, без әйтәбез, диндә яңы нәмә кирәкмәй. Дингә ниндидер яңы нәмә кертергә ярамай дибез. Һез әйткән мана җиһазлар, ул булһынмы осак, самолет, төрле машиналар, улар бит дөньяла яңы нәмәләр. Дөньяга киресенчә кешенең тормышын еңеләйткән төрле нәмәләр кертергә кирәк, уйлап сыгарга кирәк, уларны үсештерергә. Мана әлеге вакытта без интернетты кулланабыз. Дөньяны еңелләштерде бит инде. Әллә кайда утырган тугандарыбыз белән һөйләшәбез. Ләкин был дингә кертелгән яңлык түгел, бидгат түгел. Был бары тик дөньяның ниндидер үсешүе. Дөньяны без үсештерәбез. Дөньяны үсештерергә кирәк, кардәшләр. Мана динде Алла Таала камил рәвештә индереп беткән. Алла Таала Пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам Коръан биргән һәм Коръанның һәр бер һүзен Пайгамбарыбыз күп хадисләре белән аңлаткан. Үзенең мана яшәеше сираһы дип атала инде бит. Сира. Тормыш юлы. Шул сираһы менән ул безгә тере үрнәк мисал булып тора. Диндә нисек яшәргә кирәк булганга күрһәтеп. Мана шуга бидгат ярамай дип әйтәбез. Был һүзне исә калдырыгыз. Сөнки киләһе дәресләрдә бәлки еш кына без был һүзне кулланырбыз. Нимә ул бидгат? Мана шул нәмәкәй ярамай, сөнки ул Пайгамбарыбыз заманында булмаган һәм башкаһы. Мана әйтәйек, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алла Таала нисек искә алырга, зикр нисек кылырга, уны бит ул тулыгынча аңлатып биргән. Һәм нинди генә зикр төрләре булмаһын, без әгәр хатта мана 5-6 ел буһала, бөтә зикрләрне ятларга тырышсак, мин белмәйм, ул бик теге һәйбәт хәтере булган кеше генә бәлки ятлап бетер. Ләкин зикрның төрләре бик күп. Без шуның менән гына булһак та, без уларны ятлап бетә алмайбыз. Ябай кеше әйтәм инде, ятлап бетә алмай дип. Шуга ниндидер мана яңы зикр уйлап сыгармайбыз. Кемдер бүген килер дә әйтер, әйдә без мәсәлән теге зикр генә әйтмәйек, шул ук вакытта теге сәпәкәй хугайык ибет мәсәлән. Ул яңы зикр булһын, бөтәбез дә бергәләп. Күңелле бит инде. Күңелле. Бөтәбез дә басабыз да машай сәпәкәй хугып, шул зикр әйтәбез. Кемнеңдер тавышында ирҙәр тисә, кемнеңдер тавышы нәзик, калын, бик кызык буласак. Теге күңелле буласак дип әйтер. Ләкин мана ошо нәмә бидгат. Пайгамбарыбыз бундай нәмәне өйрәткәнме, өйрәтмәгән? Сахабалар заманында шундый зикр төр булганмы? Булмаган. Ни тиклем күңелле күренһә лә, теге нисектер мантык ягынан, логика ягынан бик кешене ялып итүсән нәмә булһа ла, без әйтәбез, был бидгат, кардәшләр. Был диндә юк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өйрәтмәгән. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам әйткән,
Аллаһ Тәаләгә якынайырга теләйген икән, ниндидер зикр менән, мана шундый һүҙҙәр, ошоны әйт, быны әйт, әйттек бит инде, уларҙы ятлап бөтөүе лә ҡыйын. Шуға мына ниндейҙер яңы нәмә китереп сығарыу, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям тәҡдим итмәгән, сәхәбәләр заманында ул булмаған, шундай нәмә бидғат тип атала. Оҙон итеп аңлаттык, ҡәрҙәштәр, сөнки мин уйлайым, көн һайын булмаһа ла, барыр аҙна һайын ошо һүҙҙе ҡулланырға бәлки тура килер. Кешеләр һораясаҡ, был бидғатмы, был яраймы, тегендей эш буламы, булмаймы. Ғөмүмән, был ысынлап мөһим маузуҡ, мөһим тема. Ни өсөн беҙҙән алда булған диндәр, Мөхәммәд пәйғәмбәрҙән саллаллаху алейхи ва саллям алда булған өммәттәр үҙҙәренең диндәрен боҙған, ана шул бидғат арҡылы. Ниндейҙер яңы нәмә китереп сығарғандар да, теге ниндейҙер кешене илаһлаштырып ебәргәндәрме, яки китаптарында булмаған һүҙҙәр барлыҡҡа килгәнме? Мәҫәлән, китаптарында, иҫке китаптарында бер нәмә яҙылған булған. Яңы яҙыусылар килә лә бер-ике һүҙ өҫтәп ебәрә. Бидғат, тибет. Мәнә шулай уларҙың диндәре боҙолоп бөткән. Ә дин боҙолғас, Алла Тәғәлә биргән яңы динде, иң дөрөҫ динде Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям өммәтенә биргән мана ислам. Шулай ҡыҫҡаса, ҡәрҙәштәр. Был мөһим тип уйланым, шуға һөйләп китергә булдым.